Айдап өткен һәр бәхет зур югалту иде, ризалаштым йөрәккәем белән әрләшеп. Үткәндерде үкенмәгән чаклар, үткәндерде юкка үкенүләр. Мин аларны язмыш белән түлим, түләп булмастайын кем түләр. Үкендерде инде кулымдагы, юлымдагы бәхет югалып. Ышанулар бәхетсезгә бәхет, бәхетледән генә югады. Үкендерде үкенмәгән чаклар, үкендерде юкка үкенүләр. Мин аларны язмыш белән түлим, түләп булмастайын кем түләр. Үкендерде үкенмәгән чаклар, үкендерде юкка үкенүләр. Мин аларны язмыш белән түлим, түләп булмастайын кем түләр. Мин аларны язмыш белән түлим, түләп булмастайын кем түләр. Түләп булмастайын кем түләр.